Сіз эфирда Татарстанның күньек күншығыш хабарлары, студияда Резида Шамсулина. Бүгінгі программада Әлмәттә юғалған қызны izlәү түні буе дәвам итте. Izләүдә волонтерлар, хукук сакчылары һәм битараф булмаган әлмәтлеләр катнашты. Халык шәхси секторда транспорт хәрәкәте схемасын үзгәртүгә иреште. Әлмәтлеләр автомобильләрнең юлны җимерүеннән канәгать түгел иде. Смартфоннар һәм кулакчыннар нәрсәсе белән куркыныч, балалар һәм инспекторлар җәяүлеләргә һәм машина йөртүчеләргә тормыш өчен мөһим булган кагыйдәләрне искә төшерү өчен урамнарга чыктылар. Әлмәттә төне буе бала эзләгәннәр шәршәмбе көнне беренче дәрестән соң мәктәптән китеп өенә кайтмаган 11 яшьлек кыз турында мәгълүмат пәйда булды. Эзләүгә волонтерлар, полиция хезмәткәрләре һәм битараф булмаган әлмәтлеләр чыкты. Таң атканчы алар урамнарны, подъездларны, урманнарны һәм ташландык корылмаларны тикшереп чыктылар. Социаль челтәрләрдә оператив мәгълүмат өчен чатлар булдыралар. Югалган кыз кичә иртән табылды. Эзләү отряды волонтерлары эш башланыр алдыннан күрсәтмәләр тарата. Кичке сәгать 9-лар тирәсендә битараф булмаган халык Нефтчеләр урамындагы гипермаркет янында 11 яшьлек мәктәп укучысы Варвараны эзләргә җыелды. Аның югалуы турындагы мәгълүмат кич белән барлыкка килә. Кыз мәктәптән өенә кайтып җитмәгәч, әнисе чаң суга. Еще раз, чтобы работал Google Maps, у всех должен быть включен геолокация на телефоне, разрешите доступ в каком режиме сказал? В фоновом режиме. Молодцы. Так, привет. Есть фонарь? Вот, Жень, пойдешь сейчас. Үзләре белән фонарьлар, геолокация функциясы булган телефоннар волонтерларны төркемнәргә бүлделәр һәм эзләргә җибәрделәр. Командалар урамнарны, ташландык йортларны, су саклагычларны, скверларны һәм парк территорияларын тикшерделәр. Социаль челтәрләр төркемнәрендә волонтерлар үткән урыннар турында хәбәр итеп тордылар. Масса күләм мәгълүмат чаралары, блогерлар актуаль мәгълүмат биреп барды. Эзләү эшләре төне буе дәвам итте. Варвараны табу турындагы хәбәр иртәнге 8-ләр тирәсендә барлыкка килде. Уважаемые родители, всем огромное спасибо, и чтобы не было какой-то дезинформации. Хөрмәтле әтиәниләр, барыгызга да зур рәхмәт. Битараф булмаган кешеләрнең берсе кызны паркта күргән. Һәм аны туктатып эскәмиягә утырганнар һәм ул миңа шалтыратты. Без Елена Алексеевна белән килдек һәм кызны өенә алып кайтабыз. Лиза Алерт матбугат хезмәте мәгълүматлары буенча эзләүләр өчен 250-дән артык кеше теркәлгән. Шул исәптән отрядның 16 волонтеры. Хукук саклаучылар сүзләренчә, бала һәм аның әнисе белән әңгәмә үткәрелде. Бәлик булмаган баланы карау бурычын үтәмәгән өчен беркетмә төзелгән. Моның өчен 100 сумнан алып 500 сумга кадәр штраф каралган. Бердәм юл хәрәкәте иминлеге көнендә балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр һәм укучылар шәһәр юлларына акция белән чыктылар. Алар җәяүлеләргә һәм машина йөртүчеләргә киңәшләр бирде. Максат халыкның игътибарын юлларда үзләрен җаваплы тотуга җәлеп итү иде. Акция дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре катнашында үтте. Ребята, мы сегодня проводим акцию «Пешеходный переход. Зона особого внимания». Вы готовы? Бу акцияның максаты юл аша чыкканда колакчыннарын салмаган, велосипедтан, самокаттан төшмәгән яки смартфоннарына карап барган кешеләрнең игътибарын җәлеп итү. Надев наушники и разговаривать по телефону, вы можете не заметить автомобиль или не услышать сигнал водителя. Убирайте наушники и телефоны в сумку, берегите себя. Түбән Мактаманның 63-нче балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр 2 төркемгә бүленә. Аларның бурычы җәяүләрне юлның төрле якларында каршы алу иде. Балалар куркынычсызлык кагыйдәләре турында сөйләделәр һәм үз куллары белән ясалган белешмәләр тараттылар. При пересечении проезжей части Җәяүлеләр кичү аша үткәндә велосипедны кул белән этеп барырга кирәк. Бу сезгә кагыйдәләр язылган белешмә, сәламәт булыгыз һәм үзегезне саклагыз. Мондай акциялар даими үткәрелә. Бу юлы анда 6-7 яшьлек балалар катнашты. Уважаемые жители, соблюдайте правила безопасного поведения. Хөрмәтле әлмәтлеләр, юлларда куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәгез, балаларыгызны җәяүлеләр кичү аша дөрес үтәргә өйрәтегез, тормышыгызны куркыныч астына куймагыз, игътибарлы булыгыз.
Яшьлек микрорайондагы машина йөртүчеләргә юл йөрү кагыйдәләрен 25-нче мәктәп укучылары искә төшерде. Алар шоферларның игътибарын җәяүлеләргә җәлеп итәргә тырыштылар. Шулай ук куркынычсызлык каешлары һәм балалар автокреслоларының нинди роль уйнавы турында сөйләделәр. Балалар юл йөрү кагыйдәләрен белү буенча куркынычсызлык айлыгында катнаша. Мәктәптә хәрәкәтнең яшь инспекторлары отряды эшли. Анда ел сайын төрле яшьтәге активистлар керә. Әлеге акция бердәм юл хәрәкәте иминлеге көнендә дәүләт автоинспекциясе катнашында үтте. Быел 8 ай эчендә Әлмәт районында җәяүлеләр катнашында 12 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 1 кеше һәлак булган һәм 12 кеше җәрәхәтләнгән. Әлмәт районы башлыгының элеккеге урынбасары Марат Гыйрфанов Лениногорск районы башкарма комитеты җитәкчесе вазифаларын башкаручы итеп билгеләнде. Бу хакта Советның чираттан тыш сессиясендә хәбәр иттеләр. Шунда ук билгеле булганча, районның хәзерге башлыгы Рәгат Хөсәинов 7-нче чакырылыш Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты итеп сайлануга бәйле рәвештә муниципаль берәмлек башлыгы вәкаләтләреннән баш тартты. Район җитәкчесе вазифасында ул 15 ел хезмәт куя. Марат Гыйрфанов Әлмәт башкарма комитетында 17 ел эшли. Башта төзелеш һәм элемтә бүлеге начальнигы урынбасары була, аннары бу бүлекне җитәкли. 2012 елда ул Әлмәт районы башкарма комитеты җитәкчесе итеп билгеләнә. Нәкъ 3 ел элек 2021 елның сентябрендә район башлыгы Тимур Нугумановның урынбасары була. Сайлаулардан соң кадрлар үзгәреше Татарстанның 3 районында булды. Хөсәиновтан тыш Аксубай районы башлыгы Камил Гыйльманов һәм Теләче районы җитәкчесе Нәҗип Хаҗипов үз постларыннан киттеләр. Иске Әлмәтнең Шишкин урамы буенча узып булмаячак җирле халык транспортның үтәли йөрүе юл өслеген боза дип зарлана. Бу урамда таш түшәлгән юл, ул монда мөселман зиратын реконструкцияләгәндә барлыкка килгән. Җирле халык юлны ябу теләге белән зур ташлар куеп караган, ләкин киртәне читкә алып куйганнар. Если мы сделаем, поставим сюда полусферы и знак кирпич поставим, что сюда не заезжали. Вот, да. Сделаем так? Так надо, да, но мы так и просили. Шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Айнур Исхаков һәм шәһәр юллары идарәсе баш инженеры Рәфис Нуришанов урынга чыгып, урамны бер яктан ябырга карар кылалар. Совет урамы ягыннан керү тыелачак, 3,5 сфера урнаштырачаклар. Боруди урамы ягыннан тупик билгесе торачак. Әлмәттә өлкән яшьтәге автомобильчеләр арасында автобабай машина йөртү усталыгы конкурсы узачак. 60 яшьтән өлкәнрәк ир-атлар катнаша ала һәм 55 яшьтән башлап хатын-кызлар. Мәҗбүри шарт Б категориялы машина йөртү таныклыгы. Оештыручылар сынаулар әзерләгәннәр, анда катнашучылар автомобиль белән идарә итү күнекмәләрен генә түгел, ә еллар буе тупланган җитезлекне, игътибарлылыкны һәм тәҗрибәне дә күрсәтә алачаклар. Сынаулар теоретик имтиханны үз эченә алган тикшерү этапларыннан башлана. Юл ветераннары хәзерге юл хәрәкәте кагыйдәләрен яхшы белүләрен күрсәтә алачак. Алга таба практика була, катнашучылар маршрутны ДАСАФ автомәктәбе биргән автомобильдә узачаклар. Катнашу өчен алдан теркәлү кирәк, моны ЮХИДИ идарәсендә эшләргә мөмкин. Әлмәттә Бигәш елгасы үзәнен чистартуга керештеләр. Эшләрнең башлануы турында район башлыгының матбугат хезмәте хәбәр итте. Бигәш елгасы су системасының бер өлеше булып тора, һәм аны пычратканда шарлавыклы буалар зыян күрә. Су төбен тикшергәндә елгада бик күп чүп-чар һәм калдыклар җыелганын ачыклаганнар, пластик шешәләрдән алып төзелеш чүп-чарына кадәр. Бу эшләр су саклагычны төзекләндерүнең 7-нче этабы булып тора. Киләчәктә биредә велосипед юллары, тротуарлар барлыкка киләчәк, күперләр ремонтланачак. Зәй районында 100 яшьлек өлкән кешеләрнең саны 6-га җитте. Шушы көннәрдә Иске Зәй бистәсендә гомер итүче Александра Герасимова үзенең 1 гасырлык гомер бәйрәмен билгеләп үтте. Мөхтәрәм затны котларга район һәм ул хезмәт куйган идарә җитәкчеләре килде. Юбилей чарасыннан безнең репортаж. Барыбыз да җем-җеменә карадан. 100 яшьтә дә җырлап килеп үзенең үткәнен искә төшереп утыручы әбекәйгә сокланмый мөмкин түгел. Иске Зәй бистәсендә яшәүче Александра Герасимова 18 сентябрьдә үзенең 1 гасырлык гомер бәйрәмен билгеләп үтте. Мөхтәрәм затны котларга аның йортына иртәдән кеше агылды. Район башлыгы исеменнән котлау сүзләрен шәһәр башлыгы урынбасары Елена Недашевина җиткерде. Чтобы все было у вас
в достатке, чтобы мир был в вашей семье, чтобы близкие вас всегда окружали любовью и заботой. Александра Герасимова тумышы белән Сорман районыннан югары Баграж мәктәбенең 7 классын тәмамлый. Педагог һөнәрен үзләштермичә үзе белем алган мәктәптә балаларны укыта башлый. Халык язучысы Аяз Гыйләҗевнең да укытучысы ул. Аннары үзәк дәваханәдә хезмәт итә. Һәр кешенең дус, тату, сау, сәламәт булып яшәвен тели. Шулай яшәргә язсын гомер буеннарына. Бездән алдағы буыннар бик матур итеп яшәсеннәр. Алдағы буыннарга телим шуны дуслык, тазалык, киңәшләшеп эшләү шулай ук бик кирәк. Хөрмәтле затны элек эшләгән мәгариф, сәламәтлек саклау идарәләреннән дә тәбрикләделәр. Сезнең авыр укытучы һөнәре һәр вакыт безнең яшь буын укытучылар өчен һәр вакыт үрнәк булып тора. Сезгә иксез, чиксез зур рәхмәтебезне әйтәбез. Шулай ук ветераннар район көрәшен җәмгыяте вәкилләре, югары Баграж җирлеге башлыгы, продвижение, мәктәп, үз идарәләре рәисләре котлап бүләкләр тапшырдылар. Автоклуб хезмәткәрләре иң матур җырларын бүләк иттеләр. Озын гомерле булуның сырын юбилар намуслы һәм гадел хезмәттә күрә. Ашлы туклы яшәгән халык бит инде без. Без һәр вакытны әйберне шул вакытта ук бүлешеп башлый торган идек. Бер вакытта да мындай ниләр юк. Якты йөзле җыр телле Александра Михайловнаның гомер бәйрәме көнлегенә түгел, һәр вакыт урыны түрдә. Бүген ул улы һәм килене тәрбиясендә гомер кичерә. 5 балага гомер биреп, хәзер 10 оныгы, 18 оныкчыгы, оныкчыкларның балалары шатлыкларына сөенеп яши бирә. Она и готовит вкусно, готовила, сейчас уже перестала готовить. А так она очень приветливая, гостеприимная у нас мама. Детей очень всегда к себе близко-близко держит. Очень любит всех тех, кто читает, учит. Александра Герасимова кебек тормышның кадерен һәр көннең ямен туеп яшәүче 100 яшәрләр күбрәк булсын дип телисе килә. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Татарстан яңалыклары, Зәй районы. Лениногорскида автосессия республика конкурсының муниципаль этабы узды. Студентлар автомобиль йөртү осталыгында һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүдә ярыштылар. Конкурс юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе һәм Лениногорск политехник күлияте ярдәме белән Ичке эшләр министрлыгының Лениногорск дәүләт автоинспекциясе бүлеге тарафыннан үткәрелде. Автосессия муниципаль конкурсында Лениногорск политехник күлияте студентлары катнашты. Барлыгы 15 егет. Алар барысы да уку йорты каршындагы автомәктәп курсантлары, ягъни булачак машина йөртүчеләр. Беренче бирим теория, тест үз эшенә мөмкин кадәр тизрәк җавап бирүне таләп итүче 20 сорауны алган. Икенче этап фигуралы йөртү, шикләнгән киңлектә борылыш, эстакада, гараж һәм параллель парковка. Мондый күнегүләрне полигонда башкарырга кирәк иде. Аларны конусларга тимичә һәм мөмкин кадәр тизрәк төгәл үтәргә зарур. Автосессияны барысы да топшырды, ләкин 3 студент барысына караганда яхшырак башкарып чыкты. Булар Руслан Гарифуллин, Никита Архипов һәм Руслан Даутов. Балалар күлиятның җыелма командасы составында Казанда республика этабында шәһәр исеменнән чыгыш ясаячаклар. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.